Татарстан президенті Рүстәм Минниханов указы белән Казан дары заводы хезмәт фидакарьлеге предприятиесе дигән мактаулы исемгә лаек булган иде. Фронтны корал белән тәэмин итүгә зур өлеш керткән коллективта әлеге вакыйганы бәйрәм концерты белән билгеләп үттеләр. Казан дары заводы диварлары тарих сәхифәләренә бай. Архив кадрлары сәнгатьчә гәүдәләнеш тапкан. Әмінә коллективның бөек ватан сугышы елларындагы батырлыгын хезмәт фидакарьлеге предприятиесе дигән мактаулы исем белән бәяләделәр. На картине изображена Катюша. Заводка эшкә 3 бер туган килә. Берсе сугышта хәбәрсез юала, ә икесе заводта эшли. Катюша снарядлары өчен дары уйлап табалар. Абруйлы исем Татарстан җитештерүчеләренең бөек җиңүгә гаять зур өлеш кертүен дәлилли. Казанда меңләгән завод кешесе легендар Катюша өчен зарядлар әзерләгән. Тонналап дары чыгарылган. Есть цифры, вообще сколько выпустил завод пороха за время войны. Büyük Vatan Soğuşı yıllarında 100 000 tonna dara çıkarılı turunda san var. Bu kırılsan артында bizning xizmatkarlarning fidakar xizmati tора. Чыннан да җиңүне якынайту өчен тәүлек буена төн кунып эшләргә туры килгән. Станоклар төннәрен дә туктап тормаган. Җиңүне тылда гына түгел, сугыш кырында да якынайтканнар. 2000 артык хезмәткәр завод цехларыннан ук фронтка китә. Кыю көрәшәләр. 7 кеше Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Заводның музей комплексына дистәләрчә эшче династиялары вәкилләре җыелды. Заводка мактаулы исем бирелүне бәйрәм концерты белән билгеләп үттеләр. Хезмәт фидакарьлеге предприятиесе исеменә республиканың 14 предприятиесе лаек булды. Айзля Батырханова, Вадим Струминский, Владимир Гюрков, Татарстан яңалыклары.